Оренбург өлкәсе Каргалы авылы. 1744 елда Казан арты татарлары императрица Елизавета Петровна рөхсәте белән нигез салган әлеге авыл башкалардан үзенчәлекле язмышы һәм Рәсәй, Урта Азия тарихында зур әһәмияткә ия булуы белән аерылып тора. Сәгыйть бистәсе Сиитова Слобода дип башланып киткән әлеге авылга Саба кешесе Сәгыйть Хаялин җитәкчелегендәге милләттәшләребез нигез сала. Узган тапшыруда без Сәгыйть бабайның хөкүмәткә куйган шартлары арасыннан мәчетләр төзүгә рөхсәт һәм дин иреген аерып алып, Каргалыны дин, мәгърифәт үзәге буларак тасвирладык. Рәсәйнең көньяк чикләренә урнашып, андагы күчмә халыклар белән уртак тел табу, аларның җирләреннән Бохарага, Иранга чыгу өчен хөкүмәт Каргалыдан ирекле утрау ясый һәм аңа үзенчә яшәргә рөхсәт бирә. Сәяси һәм икътисади яктан Урта Азия аша Рәсәйгә керүче сәүдәгәрләр илчелекләрне үзләренә дине белән дә, теле, мәдәнияте белән дә якын булган татарлар каршылый. Бу халыкара багланышларга уңай йогынты ясап, хөкүмәт тә, Каргалы сәүдәгәрләре дә, чит илләрдә файда күрәләр. Каргалыда товар әйләнеше айдан айга арта гына бара. Бүгенге тапшыруда күбесенчә сәүдә турында сөйләшербез. 18 гасыр ахыры, 19 гасыр башында Каргалыда яшәүче төрле эреле-ваклы сәүдәгәрләр үзләренең туплаган акчаларын нинди дә булса җитештерү булдыруга юнәлтә башлыйлар. Ни дисәң дә, таможня буларак кына эшләп тору, товарны бер җирдән алып икенче җиргә озатып тору, ул кадәр үк байлык китермәй. Яхшы хәлле яшәсәләр дә. Ә менә җитештергән вакытта, эшкәртеп саткан вакытта товарыңны бермә-бер кыйммәт бәягә озатырга мөмкин була. Шулай итеп, Каргалыда сабын кайната башлыйлар. Күн эшкәртәләр, күннән төрле әйберләр җитештерәләр, шуен җитештерәләр хәтта. Һәм 19 гасыр ахырында гомумән көнкүрештә, авыл хуҗалыгында кирәк булган кораллар да җитештерә башлыйлар. Әлбәттә, бу икътисадны тагын да үстереп җибәрә, капитал арта. Җитештерүләр дигәннәр ул инде завод-фабрикалар булмый, ул гади генә итеп эшләнгән кичерәк кенә цехлар була. Ләкин андыйлары булса да, бу хәзерге тел белән, терминнар белән сөйләшкән вакытта эш урыннары булдыру, яллы эшчеләр булдыру һәм нинди дә булса инде капитализмның чәчәк ата башлавына китерә. Рәсәйнең көньяк чикләре кирмәннәр белән ныгытылып, Оренбург җирләрендә тәртип урнаштырылган, Каргалы үсеп килүче бистә булган чорда казак далалары таркаулыкта яши. Казакларның кече жузына кергән нәселләр Рәсәйгә кушылсалар да, башка нәселләр аларга иярми. Алар үз ханнары белән үзләренчә яшәргә омтыла. Дала ягында әледән-әле бәрелешләр, җир өчен сугышлар, талаулар булып тора. Әмма барлык кабиләләрне бергә тупларлык җиңүче Олуг хан һаман күренми әле. Корал һәм юлбашчылар күп булган җирдә сугыш чыгасын көттә тор. Үзара сугышып калсалар бер хәл, туктаусыз караваннар килеп торган сәүдә белән яшәгән Каргалыга һөҗүм ясасалар. Монда бит мал-туардан башлап киемгә кадәр барысы да бар. Әлбәттә, һөҗүм итү, урлашу очраклары бик еш күзәтелә. Сүз вак-төяк урлашу турында гына бармый. Каргалы тирәсендә гомер итүче халыклар бистәне кыерсытып, куркытып торалар. Кыйынлыклары нинди булган? Алар инде көтелмәгән кешеләр бит инде без монда. Тренерлар дип әйтегән, тренерлар булган постоянно. Малларны урлаганнар, балаларны, хатын-кызны, балаларны ялгыз йөргән, үзе генә чыккан яланга, я әрәмәгә чыккан кешеләрне урлап, кыллыкка сатканнар Бухарага, Хивага, ана шундый авырлыклары булган. И ничектер коралланырга кирәк булгач, шул Сәгыйть бабай артыннан йөреп, ул беренче несменяемый старшина булып назначенный булган, Елизавета Петровна исеменнән. Шулай ук аңа бирелгән дәрәҗә атаман, Сәгыйть утаман дип йөрткәннәр аны. В основном менә Каргалычы дигән як казачествога приписанный булганнар, корал булсын өчен. Шуннан корал булгач инде тынычландырганнар. Калмыкларны күчендереп җибәргәннәр, насильно дигән кебек. Казаклар бер баш мал алып китсәләр, погоняга китеп артыннан
казачий разведчиклар безнең каргалылар инде татарлар. Бер баш урынына 3 баш алып кайтканнар. Ана шулай кеше алып китәләр икән. Бер-ике баланы алып кайтканнар, аманат итеп, монда тотканнар. Пока теге кешене кайтармыйлар. Кешене я баланы. Ана шулай итеп тынычландырып алганнар. Шомлы итеп сөйләсәк тә, Каргалы киң далада бер ялгызы утырып торган саклаучысыз авыл булмый. Якында гына Оренбург кирмәне үсеп килә, күрше Сакмар авылында казаклар гарнизоны тора. Каргалыга терәлеп диярлек торган тау башында каравыл оештырыла. Даладан яу килә калса, анда учак кабызып, тирә-якка шаң кага торган булалар. Авыл халкы әлеге тауны бүгендә Каравыл тавы дип атап йөртә. Менә шулай сугышып, сөйләшеп, сатулашып күтәрелә Сәгыйть бистәсе. Күпмедер дәрәҗәдә ирек бирелсә дә, бистә сәүдәгәрләре һәрберсе үз көнен үзе күреп, үзе теләгәнчә яши дигән сүз түгел. Сәгыйть бабай нык тора, тәртип саклый. Бистәгә керүче товар исәпле, акчасы түләнгән, чит илдән килүче сәүдәгәрләргә кунакханәләр, сәүдә итү урыннары булдырылган. Ул чордагы Сәгыйть бистәсе күпмедер дәрәҗәдә Рәсәйнең Урта Азиядәге илчелегенә дә охшап куя. Каргалы авылының безгә узган тапшырудан яхшы таныш булган Кушманаралы мәчете янында гына 19 гасыр башына караган сәүдәрәтләре урнашкан. Гомумән, ул Кушманаралы мәчет тирәсенә килеп чыксаң, мондагы элеккеге мәдрәсә урыннары, кибет биналары, бай йортлары бихисап. Бу сәүдәрәтләре инде начаррак хәлдә булу сәбәпле, аңа инде кеше кагылмасын дип, балача кирип йөрмәсен, егылмасын дип, бүгенге көндә профнастил койма белән әйләндереп алынган, ләкин кирергә теләүчеләрне, әлбәттә, бик рәхәтләнеп кертәләр, күрсәтәләр, аңлаталар нәрсә икәнлеген. 19 гасырда шушындый махсус урыннарның сәүдәрәтләренең барлыкка килүе сәүдә үсеше белән бәйле. Булай да шул Казакстан яклары белән, көньяк регионнар белән сәүдә мөнәсәбәтләре булдыру өчен төзелгән Каргалы, ул вакытта инде Сәгыйть бистәсе 19 гасырда тагын да көчәеп китә. Сәүдәгәрләр күбесенчә Казакстан ягы белән эш йөртәләр. Бары тик Казакстанда гына сату алу эшләре белән йөрүче сәүдәгәрләрдә байтак була. Моннан пыяла, сәнәгать товарлары, алып китәләр, әйтик инде металл, мәсәлән, теге гел акчага гына сатып алу дигән сүз түгел, алмаштырып та йөргәннәр. Казакстаннан бу якка инде кайта мал туар. Шуның белән бик күп акча эшләүчеләр була. Чагыштыру өчен генә әйтәм, 1834 елгы халык санын алу документларына күз салсак, анда Уфада 3-нче гильдия сәүдәгәрләр 30 кеше, Оренбургта 160 кеше, Сәгыйть бистәсендә, Каргалыда 3360 кеше. 18 гасыр уртасында Казаннан бирегә кадәр 700 километр юл үтеп, күченеп килүнең нәрсә икәнлеген шамалыйсыздар. Ни юлы, ни урманы, ни көтеп торган көләш йөзләре булмаган далага килеп утыручы сәүдәгәрләр авыз ачып йөрмиләр, тешләгән җирдән өзәләр. Яңа бистәгә килеп урнашып, 5 елда үтми, алар тагын 1500 километр ара узып, хәзерге Үзбәкстаннан Хива шәһәре белән сәүдә итә башлыйлар. Беренче сәүдә экспедициясеннән генә дә Оренбургка 7 пот көмеш табыш кайтарыла. Башка сыймаслык сәүдә һәм батырлык. Сәгыйть бистәсе тарихына күбрәк төшенгән саен, 19 гасырда анда дөрестән дә 3000-нән артык сәүдәгәр яшәгәненә ышана башлыйсың. 1870 елгы халык санын алу мәгълүматлары буенча, Каргалыда 6409 кеше яши. Шуларның 1684-е укый яза белә. Бу 26% халык укымышлы дигән сүз. Әлеге чорда тулаем Рәсәй империясендә укымышлылар 27%. Урта Азияны генә алсак 6% тәшкил итә. Каргалының зәвык әсере дә шушы соннарда күренә. Шулай итеп, бәбиләр сөйлидер инде. Шушы менә калган сату урыннарының алдында 5-6 метр урын бар. Онсы пиала белән кыршалган урамнан. Анда әфлисун, лимон ниләре, агачлары үсеп утыра да дип, шулай итеп, матур йөр булган инде, матур вакыт. Каргалыда тапшыру әзерләү бер яктан бик рәхәт, икенче яктан бераз авыррак.
авырлыгы шунда, кайсы якка карасаң да тарихи бина, тарихи корылма, аларның берсен дә төшереп калдырасы килми. Шуңа күрә бераз күп йөрергә, күп төшерергә, күп йөгерергә туры килә. Рәхәтлеге шунда, тапшыруга яздырасы сүзләреңне Каргалының кайсы почмагына басып яздырсаң да бик таманга туры килә. Менә әле дә без ниндидер урам буенча, Киров урамы буенча узып барабыз. Биредә шулай ук менә агач артында бер байның, сәүдәгәрнең йорты, склады яки кибете басып калган. Без инде күнегеп беттек, мондый биналарга һеч кенә дә аптырамыйбыз. Каргалы үсә, зурая. Мәсәлән, 1784 елда шушы ул вакытта инде Сәйет бистәсе дип аталган Каргалы авылы аркылы Россия Фәннәр академиясенең этнографик экспедициясе дә узып китә һәм андагы галимнәр бу Каргалыны бик уңай яктан тасвирлап калдыралар. Барлык халыкында бай, яхшы яшәвен, таш фундаментка утырткан йортларның күп булганлыгын, кешеләрнең матур итеп, чиста итеп, пөхтә итеп киенгәннәрен әйтеп узалар, хатын-кызларын инде үзләрен бик шундый горур тотучы һәм бизәнергә бик яратучы, инде көмеш беләзекләре, алкалары күп булган, йортта әйберләре күп булган кешеләр буларак тасвирлап калдыралар. Әлбәттә, Каргалы үсә, монда кеше саны арта. Ул инде як-якка гына җәелеп калмыйча, чит төбәкләргә чыгып китүче кешеләр дә була. Булар инде чын мәгънәсендә инде теге күп сәүдә иткән, күпне күргән бай кешеләр. Алар бу төбәктә генә күчеп урнашмыйча, Казакъстанның тагын да эчкәрәк регионнарына кирип китәләр. Шулай итеп, кайсы бер мәгълүматлар буенча шушы Каргалыдан күчеп утырган кешеләр бер яктан инде менә 34 дип әйтәләр, шулай инде 38 авылга башлангыч биргәннәр дигән мәгълүмат та бар. Чыннан да заманындагы Каргалы хәзерге чагыннан да матуррак, халкы да 2 тапкыр күбрәк булган. Әйтсәң кеше ышанмас иде. Әмма архив документларында 1751 елда Каргалы татарлары Оренбург губернаторы буйрыгы буенча Һиндстанга Рәсәйнең сәүдә илчеләре буларак китүләре теркәлгән. Надир, Якуб, Абдрахман һәм Исмәгыйль исемле кешеләр Әфганстан, Иран һәм Ирак аша Һиндстанга юл ала. Сәяхәтләрендә пиратларга очрап таланалар, 2 кеше үтерелә, әмма Исмәгыйль һәм Якуб Һиндстанга барып җитәләр. Бу 4 батырның берсе дә ире туган ягына әйләнеп кайта алмый, әмма Һиндстан белән Каргалы арасындагы юл өзелми инде. Менә хәзердә авылда ныклап сезнең вакыт кына юк инде төшереп йөрергә. Да уңайсыз да инде күрсәтергә. Менә кешеләр бар, ул Индия кешесе, скажем. Ирен бөтен әйбере, менә Индия кешесе инде тәннең төсе. Шундыйлар бар һаман. Менә карыйсың, бу шуларлык кишлек кан икән дип уйлап куясың. Хәзерге заман телендә сөйләшсәк, Каргалы авылы Рәсәй империясенең махсус икътисади зонасы булган. Яңа күченүчеләргә берничә ел салым түләмәскә, төзелеш яки сәүдә эшләрен башларга процентсыз займнар алырга рөхсәт бирәләр, ә җир гомумән бушлай өләшенә. Күп кеше шуның белән күтәрелеп тә китә. Каргалы байлары күбесенчә мал-туар, бигрәк тә сарык белән эш итә. 1914 ел мәгълүматлары буенча бистәдә 25 күпләп хайван чалу урыны исәпләнә. Елына 50 мең сарык алып кайтып чалучы сәүдәгәрләр була, мәсәлән, Мөхәррәмовлар. Гомумән алганда Каргалыга елына 300 мең баш хайван кайта торган була. Акчасы күп, кешенең чыгымы да күп була дигәндәй, хөкүмәтне алдарга маташучылар да була сәүдәгәрләр арасында. Сәүдә алып бару бит инде ул бик, хөрти эш, куркыныч эш. Сәүдә инде тирә-якта Урта Азия белән барган инде. Хива, Бухара, Самарканд, аларны күп таптаган инде безнең халык бу яктан. Аннан теге яктан килгән караваннарны монда Оренбургда бит инде көтеп торалар. Каршы алып түләтергә кирәк бит инде. Пошлина теге бу. Безнең халык Җаек елгасы, ул вакытта әле Җаек булган, Урал түгел. Теге сай җирләрне белеп, чыгып, каршы алып, Оренбургдан 30-40 чакрым читтән бурып алып килеп, монда пошлинсыз туп-туры алып килгәннәр үзбәкләрне, шулай итеп. Сартлар ул вакытта сартып yetkәннәр.
Оренбург белән Каргалы арасында сәүдә үзәге статусы өчен көрәш озак бармый. 19 гасырның икенче яртысында Урта Азия товарлары тулысы белән диярлек Каргалы байлары кулына күчә. Сәүдә эше белән генә шикләнмичә, җир эшкәртү белән шөгыльләнеп байыган нәселләр дә күренә башлый. Биредә аеруча кыйммәтле, каты сортлы бодай үстерелә. Каргалының берничә су тегермәне булганлыгы да билгеле. Алары да кеше төслегенә түгел. Платиналарының озынлыгы 100, бийеклеге 8-10 метр тәшкил иткән. Әйткәнемчә, зур сәүдә үзәге буларак Каргалыда бик күп төрле шимал туплана. Шуңа күрә дә бистәдә тиз арада һөнәрчелек үсеш ала. Авыл халкының гел кәсеп белән яшәгәнен бүген дә чамаларга мөмкин. Чөнки аның күпчелек йортлары тыштан заманча булып күренсәләр дә, эчкә керсән, бар тарихларын ачып салалар. Каргалы авылының кайсы гына пешмәгенә барсак та, безне тарихи йортлар, тарихи биналар каршы ала. Ләкин аларның тышкы күренешләре урамнан без үтеп йөргән җирләрдән күренеп торган өлешләре бер хәл. Алар әлбәттә безнең өчен кызыклы, ләкин аларның ишек алдына кереп, кунакчыл хуҗаларның күңел йомшаклыгыннан файдаланып, инде базларына да төшсәк, монда аерым бер катлам тарих көтеп тора. Без хәзер Фәрхәт абыйларның базында Нариманова урамында урнашкан йортларның берсендә бу баз дип әйтерлек тә түгел инде, бу тулысы белән теге подвал итеп эшләнгән, биек итеп, түшәмнәре биек итеп, мотор итеп, иркен итеп эшләнгән. Биредә инде күпме генә иске булса да, әлеге баз бүгенге көндә дә эшләрлек хәлдә, кышларын биредә җылымсарак булып тора, җәй көннәрендә салкынча булып тора. Әле дә монда әйбер саклый хуҗалар. Ләкин алар әлеге базны инде заманчалаштырып, штукатурлап, моторлап тотмыйлар. Алар аның искелеген күрсәтер өчен, инде балаларга киләсе буыннарга тапшырыр өчен дигән максат белән алар ничек бар шулай саклыйлар. Моның сокландыргыч кирпечләре дә, кирпечкә дип әйтеп булмый, бу блоклар, аларның тигезлекләре бөтенесенең дә бер төрле размерда булуы, миллиметрга кадәр тигез итеп урнаштырылып килүләре аерым бер шаккаткыч хәл булып тора. Шулай ук инде бик матур ишекләре, ул ишек өстеннән ябылып куя торган әле тимер рәшәткәсенә кадәр сакланган һәм бүгенге көндә дә яраклы хезмәт итәрлек хәлдә. Каргалы халкы хәлле яшәгән, сүз дә юк. Бистә аша узган сәяхәтчеләр кулъязмаларында мондагы татарларның фарфор, көмеш савыт саба, келәмнәр бик яратуын һәм йортларын шундый сирәк һәм кыйммәтле товарлар белән бизәвен теркәп калдырганнар. Шулай булса да, Каргалының гади сәүдә бистәсе генә түгел, шик буенда урнашуында онытырга ярамый. Хөкүмәт нинди генә льготалар бирсә дә, тиешле тәртип саклануга катгый таләпләр куела. Мондагы халык өчен Оренбург губернаторы алдында бистәгә нигез салучы һәм аның старшинасы булган Сәгыйть Хәялин үзе җавап тота. Аннан башка бу вазифаны беркемгә дә ышанып тапшырмыйлар. Несменяемый старшина буларак, Сәгыйть бабайны куып та, бүтән кеше сайлап куеп та читкә этәрә алмыйлар. Ул үлгәнче үз вазифасын башкарырга тиеш була. Сәгыйть бабай должностные обязанности буенча таможняндан да тоткан. Ул карап тоткан, минуя таможню, үтмәсеннәр товарлар дип. Шуңа күрә аны бик яратып үтмәгән сәүдәгәрләр, кайбыраулары, карабайлар дип әйтегене, налог түләмичә генә сәүдә иткәннәр. И Сәгыйть бабай үлгәч, свое время мин уйлаган буенча ине, ул так просто неспроста ташы югала бит. Ташын юк иткәннәр. Менә 15-нче елга хәтта аның ташы юк, күмелгән урынын беләйек. Әти, әбиләр, бабайлар сөйләгән буенча ташы юк иде. 15-нче елда куйдык ташын. Сәгыйть Хәялинның нәсел дәвамчысы Рауил абый Каргалы зиратында әлеге ташны куйганда, анда язылачак һәр исемне җентекләп тикшереп чыга. Бу эшендә аңа ярдәмгә Сәгыйть бабайның туган ягы Саба районыннан тарихчы Рауил Хомаров килә. Ул табып җибәргән ревизия документларында 20 яшьлек Сәгыйть Хәялин исеме дә табыла. Әтисе Гаеп, аның әтисе Котлы Мөхәммәд икәнлеге дә шул документлардан төгәл билгеле. Хәзер инде алар ташка да язылган. Без басып торган урыннан офыкка кадәр сузылган Каргалы зиратында Сәгыйть Хәялин каберен зурлыгы яки купшылыгы буенча эзләп табыйм димә. Ул гади генә бер таш. Янындагы төрбәсе буенча шомалап тапсаң гына.
нинди генә бай нәселләр яшәвенә карамастан, зиратта мондый төрбәләр 5 генә. Әлеге төрбәдә Сәгыйть бабай һәм аның 3 хатыны җирләнгән. Каргалының күп санлы бай нәселләре, сәүдәгәр нәселләре арасында аерып әйтергә теләгән фамилияләр дә бар. Иң беренче чиратта, әлбәттә, бу Хөсәеновлар нәселе. Алар инде бер генә сәүдәгәр булмаганнар. Һәм инде сәүдәгәр дигәннән аларны бик җайлы табырга була. Теге метрикаларда яки берәр төрле китапларда бай исеме өстәлгән кеше булса, димәк инде ул ким дигәндә 3нче гильдия дәрәҗәсендә йөргән сәүдәгәр була. Гали бай, Гани бай, Әхмәт бай һәм башкалар. Сүз уңаеннан менә бу Олы юл кырыенда Кушманаралы мәчеттән ерак түгел генә урнашкан кибет һәм склад Гали бай Яруллинның склады булып торган. Хөсәеновлар нәселенә кире кайтсак, алар арасында иң күренекле шәхес дип мин Гани бай Хөсәеновны атар идем. Аның инде тулы исеме Габделгани. Аның бик күп шәһәрләрдә кибетләре һәм складлары булган. Алар арасында Семипалатинскта бар, Ташкентта бар, Бухарада бар, Ферганада бар. Бик күп кибет тоту, сәүдә итү генә түгел, ул әле бик хөрмәтле меценат та булган. Ул Казакъстанның күп кенә төбәкләрендә мәчетләр, мәдрәсәләр ачкан. Шулай ук Оренбург, шулук Сәйет бистәсе, Каргалы, аларда ачылган мәдрәсәләрдә ул гомумән алып исәпләгәндә 600-дән артык укытучы мөгаллимнәр әзерләгән. Аларның бөтен укытуларын, ул мәдрәсәнең бөтен эшчәнлеген үз акчасына тәэмин итеп торган һәм шундый ук хәл башка төбәкләрдә дә, Казакъстан якларында да күзәтелгән. Җәмәгать эшеннән беркайчан да тартынмаган, качмаган, әйтик, казаклар белән үзбәкләр арасында сәүдә юлларында берәр төрле ызгыш чыга калса, ул һәр вакытта да мировой судья дип әйтәбез инде. Шул ике арада, ике якны да утыртып сөйләшүче, уртага салып сөйләштерүче кеше булып торган. Димәк, аны бик нык хөрмәт иткәннәр. Шулай ук 1880 елда Казакъстанда һәм аның тирә-ягындагы төбәкләрдә бик көчле корылык аркасында ачлык башлана. Шул вакытта да Габделгани Хөсәенов үзенең булган ашлык запасларына бәя күтәрмичә, киресенчә ул бәяне төшереп, әле кайсы бер гаиләләрне үз акчасына ашатып та тота. Хөсәеновлар нәселенә соңрак Оренбургның үзенә барып җиткәч, тагын бер кат тукталырбыз. Анда урынлырак та булар. Атаклы Хөсәйния мәдрәсәсендә шул сәүдәгәрләр төзетә бит. Бу урында мин тагын бер кат Каргалының бүгенгесенә күз салыр идем. Әлеге авыл үз тарихи нигезен саклап, аны дәвам итеп яшәүнең бердән-бер сәбәпчесе авыл халкы үзе. Нәрсәгә тотынсалар да аның тарихи урынын, мәгънәсен белеп эш итәләр. Команда шул кәгазь эше аркасында ачылмый интеккән мәдрәсәләрен дә үз урынына куйганнар. Биналары гына элеккедән матуррак, максатлары зуррак. Киләчәктә инде ниятебез үзебезнең динебезгә, милләтебезгә, авылыбызга файдалы булсын дип, менә шушы бинаны салдык. Һәм дә ниятебез дә илеке хәленә кайтару. Менә даже мәдрәсәнең салышы үзенең урынында салынды. Шушы урында Каргалы белән саубуллашабыз. Ике тапшыру булса да, авылның барлык тарихи пишмаклары да ачылып бетә алмады, әлбәттә. Тарихның да төп өлешләренә генә кагылып уздык. Авылны яшәтеп, зурайтып килүче меценатларның да, җирле үзидарә җитәкчеләрен дә, авыл активистларын да күрсәтә алмадык. Меценатлар мактанган кебек була, Ходай риза булсын эшебездән диде. Җитәкчелек, халкыбыз әйбәт, алар белән сөйләшегез диде, һәм башкалар. Татарда һаман да шул тыйнаклык инде. Хәер, алар өчен Каргалы авылы үзе һәр йорты, һәр ташы белән сөйләп тора. Очрашканга кадәр.